Селим Гафуров 1943 елның февралендә армия сафларына алына һәм Владивостокка танк училищесына укырга җибәрелә. 6 айдан соң фронтка. Беренче Белоруссия фронтының 2нче танк армия составында Варшаваны, Украинаны азат итүдә катнаша, Берлинга җитә. Рейхстагта Гафуров фамилиясын калдыра. Yaralı buldu bir госпитальда 6 ay yatıp çıktı, tankısına tankısında yaralandı. Barıdır birliğini algınca, birliğini alganda isen sağ tırılıp mine deyip etken starşinaga. Şuay tırılıp çıkıp, Rikstak'tan kürgensiz şeyle üzerinin ismini yazıp kaldırgan. O bizim ailemiz için kişili gel поддержка oldu o bizge. Гафуровлар авылда үрнәк гаилә булып яшиләр, 3 бала тәрбияләп үстерәләр, аларга югары белем бирәләр. Нәп 75 ел элек 15 февраль көнне әти үзенең беренче орденына лайык була. Именно менә 75 ел элек орден Отечественной войны второй степени. Big motor yep yaş çağından o kadarga şu ay tugan babay dedik. Birinci ıllı bala içerinde dereceli kişi bulup kaldı. Üzümüzden halk karşında. Селим Гафуров 1958-1987 елларда 3 авылны берләштергән 2нче колхозы җитәкчесе булып эшли. Бу елларда колхоз районда гына түгел, хәтта республикада да алдынгы булып санала. Легендар шәхесне авылдашлары әле дә хөрмәт белән искә ала. Ул Кызыл байрак һәм Кызыл йолдыз орденнары кавалеры, Ленин орденына лаек булган бик зур шәхес иде ул. Фома авылына сугышка 300дән артык ират китә. Шуларның 187сенә туган ягына кире әйләнеп кайту насыйп булмый. Шарага Әфган җирендәге бәрелешләрдә катнашучы сугышчы интернационалистлар да чакырылы иде. Фома мәктәбендә патриотик темага кичәләр елның елы үткәрелә. Бу кичә безгә тарихыбызны искә төшерү өчен, безнең авылыбызның батырларын белү өчен, истә тоту өчен аларны без үзебезнең батырларыбыз рухында үсәргә тиешбез. Әдәби музыкаль кичә хоккей турниры белән бергә үткәрелде. Бузда 3 команда ярышты. Җиңүче кубогы Чулпан командасына тапшырылды.